Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Беренче КамАЗ машинасы конвейердан төшкәнгә 45 ел. Это современнейшие автомобили, конкурентные во всем мире. Автогигантның үткәне һәм бүгенгесе турында Илдар Сафиуллин. Коронавируска каршы прививканы кайчан ясату яхшырак? Иммунитет кемдә ничек барлыкка килә? Может уровень отличаться от 60-летнего и 40-летнего? Белгеч җавабын Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады. Йорты бар, әмма яшәргә ярамый. Шәһәрнең тарихи йөзен югалчыкты, чыгарды. Мәдәни мирас объекты урынында төзелгән йортны Чистай районы суды сүтергә куша. Ни өчен? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Күпер салыначак урында тикшерүләр бара. Работа выполняется круглосуточно, несмотря на погоду, несмотря на мороз. Кайчан төзи башлыйлар, Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Бүген Чаллыда КамАЗ конвейерынан беренче машина төшкәнгә 45 ел. Ул республика гына түгел, Советлар Союзы өчен тарихи вакыйга була. Бүгенге истәлекле дата уңайыннан КамАЗ заводы коллективын, анда эшләгән ветераннарны котларга Татарстан президенты килде. Рөстәм Миннеханов билгеләп үткәнчә, бүген Россиядә йөк машиналарын чыгару буенча КамАЗ барлык халыкара таләпләргә җавап бирә. Сәнәгать, икътисад һәм шәһәр үсешенә зур этәргеч ясаган автозаводның тарихы һәм бүгенгесе турында Илдар Сафиуллин. Мы обещали КамАЗ, есть КамАЗ. Подарок нашей Родине, нашей партии, нашему народу. 45 ел элек төшерелгән кадрлар. КамАЗ заводында беренче йөк машинасы тантаналы шартларда конвейердан төшерелде. Кадрлар аклы-каралы гына булса да, ул Чаллы тарихына иң матур төсләр белән язылган вакыйга. КПСС үзәк комитетының 25-нче съездында беренче КамАЗлар Кызыл мәйданнан уза. Коллективы строителей, монтажников, автозаводцев, проектировщиков и конструкторов одержали замечательную трудовую победу. 1977 елда КамАЗ заводында 22 мең йөк машинасы чыгарылган. Шул рәвешле завод хезмәткәрләре планны арттырып үтә. Тагын 11 елдан 1 миллиончы КамАЗ чыгарыла. Хәзер машина санын 3 миллионга җиткерү максаты тора. Бу уңышы белән завод хезмәткәрләрен, ветераннарны Татарстан президенты тәбрикләде. Такой сложный период, такое предприятие с такой конкуренцией, оно не только имело какие-то проблемы, наоборот, она расширили свое присутствие на рынке. Это системная работа, это фундамент, который заложили наши ветераны. Вот этот автомобиль начала, вот пока Сергей Иванович показал, это современнейшие автомобили, конкурентные во всем мире. Бүгенге тантанада КамАЗ үсешенә зур өлеш көткән кешеләр Рөстәм Миннеханов фидакар хезмәткәрләргә дәүләт бүләкләре тапшырды. Награжден ветеран труда Саттаров Мидхат Хадиевич. Ярты гасырга якын вакыт içендә заводта берничә династия хезмәт куйган. Каладагы күп кешенең язмышы завод белән бәйле. Шуңа күрә Яр Чаллының икенче исеме дә автомобильләр шәһәре. Участников сборки первого автомобиля 1976 елның шушы көнендә безне бирегә алып килделәр. Ягъни башта күнегүләр эшләдек. 16 февральдә халык алдында тантанада уңайсыз хәлдә калмас өчен алдан ук әзерләндек. Монда килгәч, хатирәләр яңара, шунысы куанычлы. Безне беренче КамАЗ машинасын чыгаручыларын онытмыйлар. На КамАЗе я думаю, что я просто Без КамАЗ заводында эшләгәндә чын күңелебездән хезмәт куйдык. Бүген заводта 60тан артык төрдәге йөк машиналары, прицеплар, автобуслар, электробуслар, двигательләр, хәрби һәм махсус техник өчен җайланмалар җитештерде. Алар 40 илгә сатыла. Владимир Путин КамАЗга утырып Кырым күперен ачкан иде. КамАЗ мастер спорт командасын җир йөзендә белмәгән кеше юктыр. КамАЗлар моның белән генә тукталырга җыенмый. Главным достижением последних лет я считаю создание на КамАЗе новой инженерной школы. КамАЗның төп казанышы яңа инженер мәктәбен булдыру. КамАЗ электротранспорт тармагында лидерлардан санала. Несколько лет назад мы запустили масштабную программу модернизации производства и создания грузовиков нового поколения. Планда пилотсыз йөри торган йөк машиналары чыгару, әлбәттә, 45 ел элек бу хакта завод хезмәтчәннәре хыялланмаганда. Илдар Сафиуллин, Яңа гасыр каналы.
Россия президенты Владимир Путин КАМАЗ хезмәткәрләре, ветераннары һәм генераль директорын юбилей белән котлап телеграмма юллады. КАМАЗ төзелеше ил сәнәгатенең иң күләмле һәм мөһим проектларының берсе булып тора. Ул икътисади һәм индустриаль мөмкинлекләрне, дәүләтнең оборона куәтен ныгытуда зур роль уйный. Бүген КАМАЗ йөк машиналары төзелеше тармагында әйдәп баручы, компания продукциясе төзелештә һәм торак коммуналь хуҗалык тармагында, сәнәгать һәм авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә киң файдаланыла. Алга табада тырышып эшләрсез, үз алдыгызга яңа максатлар куеп, зур уңышларга ирешерсез дип ышанам диелә котлауда. 2020 ел пандемия шаукымы белән узуга да карамастан яр чаллы үсеш мөмкинлекләрен саклап кала алды. Бүген чаллыга килгәч, Рөстәм Миннеханов шәһәргә нәкъ шундый бәя бирде. Дистәләгән чакрым юл төзекләндерелгән. Яңа балалар бакчалары, Татар театры бинасы төзелеп кулланылышка тапшырыла. Тик хәл итәсе мәсьәләләр дә әле җитәрлек. Шуларның беренчесе шәһәрдә җәмәгать транспорты эшен җайга салу. Президент нинди яңа бурычлар куйганын безнең репортаждан белерсез. Яр Чаллының 6 номерлы балалар музыка мәктәбе 1981 елда ачылган. 90 елда Салих Сәйдәшев исеме бирелә. Аны тәмамлаучылар саны 2000-нән артык. Узган ел Салих Сәйдәшев тууга 120 ел иде. Шул уңайдан бинаны төзекләндерәләр. Мондагы үзгәрешләрне бүген президентка күрсәттеләр. Хәзер мәктәптә 17 белгечлек буенча 573 бала белем ала. Рөстәм Миннеханов коллективның эш шартлары белән җентекләп танышты. Менә егетләрдән торган ансамбль, баянда да, думбырада да сокланырлык итеп уйныйлар. Яр Чаллының автомобиль төзүчеләр шәһәре икән әлеге күргәзмәдән үк аңлашыла. Бирдә ярыш машинасы, электробус, күп тонналы үз бушаткыч, кыскасы КАМАЗның дистәләгән түрен күреп була. Яр Чаллы каласы үзенчәлекле ел булуга карамастан 2020-дә барлык тармаклар буенча да күрсәткечләрен яхшырткан. Безнең йорт программасы буенча 104 ишек алды төзекләндерелә. Дистәләгән чакрым юл салына, балалар бакчалары, Татар театры бинасы ремонтлана, Республика онкология үзәге филиалы ачыла. Тик хәл итәсе мәсьәләләр дә бар. Шуларның берсе җәмәгать транспорты. В этом году перевозчиками планируется вывести на маршруты около 20 единиц автобусов МАЗ. Шәһәр урамнарына быел 20 МАЗ автобусы чыгачак. Аларның 10-лабы инде йөрий. Мәскәүдән тагын 40 ЛиАЗ автобусы кайтарылачак. Яр Чаллыга соңгы елларда читтән 67 табиб күченеп килгән. Бу грант һәм программалар куллану нәтиҗәсе. Тик борчыган мәсьәләләр дә бар. 5-нче шәһәр хастаханәсенә капиталь төзекләндерү кирәк. Халыклар дуслыгы йортында шундый ук хәлдә. Инде 30 елдан артык халыкка хезмәт күрсәтүче 22 милли оешманы һәм 20 милли ансамбльләрне берләштергән Шишмә халыклар дуслыгы йорты сабыр гына зур ремонт һәм реконструкция эшләренә үз чиратын көтеп тора. Президент үз чыгышында зур автобуслар мэрның айрым контролендә булырга тиешлеген әйтте. Хастахана төзекләндерүгә проект ясарга кушты һәм халыклар дуслыгы йортына тукталды. Ну давайте, значит, раз уж вот сегодня постараемся в этом году начать. Рөстәм Миннеханов мәгариф системасындагы бер җитешсезлеккә дә тукталды. Бу өйдә белем алучылар күп булу. У вас в такой форме обучения в городе 224 ребенка. Я понимаю, в исключительных случаях это возможно. Но вы понимаете, что никакой социализации, как эти дети, и наш опыт показывает, что уровень подготовки и образования там просто очень низкий. Надо с этим разобраться. Гомумән Чаллы төзелеш буенча 2нче, алган табыш буенча республикада 3нче урында. Узган ел өлешләп түләүчеләр мәсьәләсен тулысынча хәл итәләр. Президент халык мөрәҗәгатьләре буенча күбрәк эшләү бурычында куйды. Яр Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Татарстанда узган тәүлектә 65 кешедә коронавирус ачыклана. Россия буенча вирус юктыручылар 13 меңнән артык. Республикада 48,204 кеше коронавируска каршы вакцина ясаткан. Шуларның 9 меңнән артыгы прививканың 2нче дозасын ала. Вакцина кодатқач иммунитет күпме вакыттан соң барлыкка килә. Соң онкология белән авыручыларга прививка ясатырга ярыймы? Аны кайчан кодатуың хәерлерәк? Татарстанлыларның вакцина турындагы сорауларына бүген республиканың баш терапевты Диана Габделганиева җавап бирде. Аның белән Инстаграмда оператив штаб сәхифәсендә премьер-министр урынбасары Лейла Фазлыева аралашты. Иң мөһим 5 сорауга 5 җавапны сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Прививканы кайчан ясату яхшырак? Летом уже надо общаться обязательно на майские праздники с семьей. Май бәйрәмнәренә гаиләдә якыннар белән аралашу кирәк. Әби-бабайларның каникулдагы оныклары белән күрешәсе киләчәк. Шуңа хәзер коронавирус йоктыручылар саны кимегән чорда прививка ясату яхшырак. 65 яшьтән өлкәннәргә прививка ясатырга ярыймы?
Лица старше 70 лет. Без 70 яшьтән өлкәннәргә прививканың күпчелек очракта әллә ни каршылыклы реакцияләрсез узуын күрдек. Аларда антитәнчекләр саны җитәрлек була. Вакциналаштырудан соң иммунитет ничек барлыкка килә? На формирование антител влияет первый – это возраст. Иммунитет барлыкка килү кешенең яшеннән тора. 80, 85, 90 яшьлек кешеләрнең кагыйдә буларак иммунитеты түбәнрәк. Аларның антитәнчекләр саны 60 яшьтәгеләр белән чагыштырганда кимрәк булуы мөмкин. Шулай да аларда иммунитет формалаша. Иммунитетны төшерә торган дарулар эчүче кешеләрдә антитәнчекләр озаграк барлыкка килә. Онкология белән авыручыларга прививка ясатырга мөмкинме? Пациенты со злокачественными новообразованиями пока применяем с осторожностью. Яман шиш белән авыручыларга прививка ясатканда сак булырга киңәш итәбез. Чөнки без андый пациентларның организмы прививканы ничек кабул итүен төгәл белмибез әле. Безнең чит илдәге хезмәттәшләребез онкология белән авыручыларга ремиссия чорында вакцина ясарга мөмкин диләр. Үзеңдә коронавирусның катлаулы очрагы икәнне ничек белергә? Температура на 5-6 день – это признак того, Әгәр тән температурасы 5-6 көндә дә югары икән, димәк үпкәләр ялкынсына башлаган. Тагын бер билге, әйтик 2-3 көндә температура бар, аннары төшә, ашыйсы килә башлый, кеше уңайлана һәм кинәт кенә 7-8 көндә тагын температура күтәрелә. Бу да вирусның үпкәләрне зарарлауы турында сөйли. Сүтәрләрме, яшәрләрме, Чистайда төзелгән яңа йортларның берсе тирәсендә бүген шундый сораулар куера. Шәһәр хакимияте суд карары буенча рөхсәтсез төзелгән дип йортны сүттермәкче. Шунда ки әлеге бина тарихи һәйкәл статусындагы Федин йорты урынында төзелгән. 40-нчы елларда анда совет язучысы Константин Федин яшәгән. 2 ел элек без иске йортны җимерү турында сөйләгән идек инде. Ул вакытта яңа хуҗаны торгызырга вәгъдә бирде. Менә шушы яңа төзелгән узба урынында элекке мәдәни мирас объекты булган иде. Хәзер исә ялтырап торган бүрәнә йорт. Аны участок хуҗасы Татьяна Мусина төзеткән. Мәдәни мирас объекты саналган йорт урынында хәзерге вакытта менә шушындый бер катлы агач йорт тора анарга инде. Адресында биргән әрәмә тәрәзәләренә караганда хәзерге вакытта әле биредә беркем дә яшәми. Яшәми генә түгел, аны шулай яңа килеш сүттерергә дә мөмкиннәр. Районның башкарма комитеты шундый гариза белән судка мөрәҗәгать иткән. В последующем информация дошла до исполнительного комитета. Мәгълүмат башкарма комитетка барып җиткәч, без әлеге объект үз белдеге белән төзелгән корылма дип тану өчен судка гариза яздык. Аны сүттерергә сорадык. Чистай суды февраль башында шәһәрнең шикаятен канәгатьләндерә. Хуҗага 6 ай эчендә йортны сүтергә кушыла. Эш шунда ки бу участоктагы элеккеге йорт республика дәрәҗәсендәге мәдәни мирас объекты саналган. Һәм аны сүтергә ярамый иде диләр һәйкәлләрне саклаучы оешма вәкилләре. Здесь с 1941 по 43. Монда 1941-дән 43 елга кадәр язучы Константин Федин гаиләсе яшәгән. 1942 елда җәен танылган язучы Вера Инбер кызы Жанна Гаузнерда торган. Получала информацию о том, что этот дом является объектом культурного наследия республиканского значения. Шуннан да Мусина йортның статусы турында белгәнме? Ул белгән икән, нишләп күзәтчелек оешмалары аны сүтергә мөмкинлек биргән. 2 ел элек тарихи йортны җимергән вакытта безнең иҗат төркеме әлеге хәлләрне бәян иткән иде инде. Ул чакта Татьяна Мусина йортны торгызырга теләвен җиткерде. Күзәтчелек органнары сүткәнне күрми дә калганнар ди. Тик ни өчен бу очракта ул урында яңа йорт төзүгә юл куйганнар һәм комитет белән Мусина арасында нинди законлы килешү булган? Әллә булмаганмы? Чистай шәһәр суды карары белән Мусина административ җаваплылыкка тартылды. Ул мәдәни мирас объектын юкка чыгару маддәсе буенча гаепле дип табылды һәм административ штраф түләде. Хәзер безнең арада бернинди гражданлык хукукый килешүе юк. Я считаю, это все-таки незаконные действия. Мин сатып алганда ул йортта тарихилыкның әсәре дә калмаган иде дип белдерә Татьяна Мусина. Я хочу обжаловать, конечно, решение суда. Миңа әлеге йортта шикләүләр барлыгы турында мәгълүматны штраф түләгәннән соң 1 ел үткәч кенә бирделәр. Анда тарихи йортны ничек сакларга тиешлеге язылган иде. Булмаган йортка аны ничек рәсмиләштерим? Шуңа суд карары белән килешмим. Яңа күршеләре дә аның сүзләре белән килешә. Янәсе йортны барыбер беркем сакламаган, төзекләндермәгән. Они любители были выпить. Элекеге хуҗалар эчәргә ярата иде. Шунда үлделәр дә. Заманында пычраклыктан йорт эченә кирергә куркыныч иде. Әле ярый яңаны төзеп куйдылар. Татьяна Мусина хәзер суд карары белән килешмичә арбитраж судка мөрәҗәгать итәргә җыена. Әни өчен һәйкәлләр күз алдында җуела дигән сорау һаман ачык кала. Чистайдан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.
Лоиш районында М12 трассасы узарга мөмкин булган урында инженерлык тикшерү эшләре дәвам итә. Хәзер белгечләре җир катламын өйрәнү өчен махсус тәҗрибә майданында әзерли. Соңрак вакытлыча күпер корырга да җыйналар. Ул су эчендәге тикшерүләр уздырырга ярдәм итәчәк, киләчәктә төп күпернең төзелешен дә тизләтергә мөмкин. Трасса төзелешенә кайчан тотынырлар? Тулырак Гөлнас Сайфетдинова. Мы находимся в створе моста и необходимо обеспечить доступ к первой опоре. Россияның автодор оешмасы хәбәр итүенчә, монда хәзер 100 берәмлек техника һәм 200 кеше эшли. Транспорт кабинасына җылыткычлар куелган, шуңа салкын көннәрдә дә эш бара. Субайларны тикшерә торган урынга юл салып, моның өчен кирәкле мәйданны әзерлиләр. Работы по выполнению инженерных изысканий. Инженер тикшерүләр мәйданны әзерләү эшләре март урталарына тәмамланачак. Эш график буенча бара һәм проектны кыска вакытта башкарып чыгу кирәклеген исәпкә алып башкарыла. Бу урынны геологик яктан узган елның көзендә тикшерә башладылар. Белгечләр скважиналар бораулый, дистәләгән чакрымның топографик сурәтен кагазга төшерә. Поэтому идешь сегодня здесь овраг, завтра в другом месте. Шулай тикшереп барасың, бүген монда чыкыр, иртәгә тегендә каядыр геологик каршылыклар очрый. Субай какканда 1 метрдан нәрсә буласын беркем дә әйтә алмый. Җир астындагысы күренми бит. Идел аша вакытлыча корыла торган күпер су эчендәге терәкләрне сынар өчен кирәк. Проект расланып, аны шушы урыннан эшлисе булсалар, ул төп күпер төзелешен тизләтәчәк ди инженерлар. Вакытлыча күпер суднолар йөрешенә кымачауларга тиеш түгел. Ул елганы иңләмәячәк ди белгечләр. Самое дорогое у нас что? Это авиация. Бездә иң кыйммәтлесе авиация, аннары флот, аны арендалау өчен күп акча кирәк. Иң җиңеле вакытлыча күпер төзү. Корылмаларны торгызырга кирәк булган барлык кирәк яракны су аша китерергә була. Бу урында елганың киңлеге 3 чакрымнан артык. Терәкләр төзү өчен вакытлыча күперсез булмый. Төп күпер һәм тиз йөрүшле трасса кайчан төзелә башлар, проектның заказчысы Автодор әлегә хәбәр итми. Республика буенча узачак маршрут әле расланмаган. План буенча Мәскәү-Казан магистрален 2024 елга төзергә ниятлиләр. Гөлнас Сайфетдинова, Яңа гасыр каналы. Шермешан районы республиканың социаль-икътисади үсеш рейтингында 10-нчы урынны били, әмма районда елдан-ел туучылар саны кимү, торак төзелеше темплары акрыная һәм эш урыннары да җитми. Бүген әлеге мәсьәләләргә Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин үз игътибарын юнәлтте. Ул бирдә узган ел нәтиҗәләренә багышланган киңәшмәдә катнаша. Район сөт саву буенча республикадагы аерым бер хуҗалыклардан да калыша икән. Бу кыенлыклардан чыгуның нинди алымнарын эзлиләр? Барысы турында тулырак Филүзә Хәмидуллина. Безнең төп проблема ул канализация су һәм су белән тәэмин итү. Электр чыбыкларда төзексез тәрәзәләр дә искергән иде дип сөйли бакча мөдире. Хәзер бина танымаслык булып үзгәргән. Заманча җиһазлар һәм техника. 13 ел элек ачылган бакча булса да, капиталь ремонтны биредә зарыгып көтәләр. Тәрәзәләр, ишекләр яңартылды, идәннәр, менә стеналарыбыз яңа төсалды, яңа ачык төсләргә керттеләр бит төзүчеләр. Бүген бу балалар бакчасында Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин да булды. Капиталь ремонтны демография илкүләм проекты буенча башкаралар. Республика бюджетыннан моның өчен 13 миллион сум акча бүленеп бирелә. Это безопасность дорожного движения. Татарстанның иң яхшы ындыр табагы да төзекләндерелгән. Яңа склад ашлык киптерү бинасы төзегәннәр. Биредә 12 мең тонна ашлык саклыйлар. Бүген бу оешма бөтен илгә элиталы орлыклар сата. Бүген мәдәният йортында да бәйрәм. Биредә Татарстан халыклары ассамблеясы вәкиллеге ачылды. Я слышал об этом. Очень доброжелательный, гостеприимный народ. Да, трудолюбивый. Давайте, согласие живите. Бүген район ничек яши, халыкны нәрсәләр борчый? Бу хакта район утырышында сөйләштеләр. 20 елны тамамлап, 21 гасырның 21 елына күчтек һәм законнар нигезендә, көн тәртибендә менә һәрбер районыбызда, һәрбер коллективта үткән елга нәтиҗә ясап, алдагы бурычларны сезнең белән уртага салып сөйләшеп, планнар корабыз. Кризисные проявления в экономике и пандемия. Пандемия һәм кризис халыкның кереме кимүгә китерде. Ул 4,4 миллиард сум. 2019 ел белән чагыштырганда 6,9%-ка кимрәк. Республиканың социаль-икътисади үсеш рейтингында Ширмешан районы 10-нчы урынны били. Авыл хуҗалыгы төп тармакларның берсе. Узган ел 127 мең тонна уңыш җыеп алганнар. На самом деле чисто сельский район, и прирастать-то ему здесь в основном молоком да мясом, зерном, продукцией земледелия. Это ваш козырь, ваш конек и ваши возможности.
Әмлә сөтчелек һәм терлекчелек буенча Ширмешан районы соңгы урында. Тәүлегенә нибары 16 тонна сөт савалар. Мисал өчен, бу күрсәткеч Кукмараның вахит хуҗалыгында 6 тапкырдан артып китә. 100 тонна. Фәрит Мөхәммәтшин хезмәт хакларының түбән булуына да игътибар итте. Среднемесячная зарплата требует внимания. Вот я и ребят спрашивал, когда сегодня объезжали район, 24 тысячи рублей, чуть даже меньше. Черемшан занимает 27 место в республике. И при этом, справедливости ради, я хочу отметить 7% прирост по сравнению с 2019 годом. Тагын бер проблема табиблар җитмәү һәм халык саны кимү. Районның бүген бала тудыру йорты да юк. Хәзер бала табучы әниләрне Әлмәткә җибәрәләр. Бу мәсьәләне Фәрит Мөхәммәтшин контрольгә алды. Демографиялары, халык саны кими, яше белән, урта яше белән картая халык, монда яшәүче халык. Менә шул мәсьәләләрне яңа баштан уйлап, республика ярдәмендә булырга мөмкин. Аны ничектер без карарбыз бергәләп, бу районга ярдәм итәргә кирәк. 18 мең халык быел калган икән, киләсе елга тагын кими. Төзелеш күләмен арттыру, кече бизнес һәм эшсезлек хакында да сөйләштеләр. Тулаем алганда район узган ел планлаштырылган барлык эшләрне дә башкарды, диде Фәрит Мөхәммәтшин. Һәм агымдагы елда тагын да активрак булырга чакырды. Район в числе передовой десятки, как минимум по всем показателям, должен быть с таким трудолюбивым, очень подготовленным, прекрасным черемшанским народом. Мишәрләребез нас не подведут. Ширмешан районыннан Фируза Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда 1000-гә якын кеше татар телен өйрәнергә теләп, махсус курсларга язылган икән. Теләүчеләр бермә-бер арткач, мондай дәресләрне быел башкалада гына түгел, Ярчаллы белән Алабугада да оештырырга булганнар. Курслар теләгән һәркем өчен бушлай. Узган ел анда министрлар да йөри башлаган иде. Нәтиҗә нинди? Һәм февраль ахырында башланачак яңа курсларга ничек язылу була? Тулырак Айгөл Бәдретдинова. Тип метод, бу коммуникатив метод. Ягъни сөйләшергә, аралашырга өйрәтү. КФУ профессор Әлфия Юсупова туган телне өйрәтүдәге Европа алымы белән таныштыра. Ул катлаулы грамматик кагыйдәләрне дә җиңел, аңлаешлы формада җиткерүне күздә тота. 25 февральдә университетта шундый татар теле курслары башланачак. Анда теләгән һәркем бушлай йөри ала. Бу төркемнәрдә безнең Казан Федераль университетының Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе укытучылары эшли, фәнни дәрәҗәле укытучылар, бу өлкәдә зур тәҗрибә туплаган укытучылар, чөнки безнең 90-нчы еллардан башлап шушы татар телен белмәгән аудиториядә татар теле укыту тәҗрибәбез бар. Татар теле дәресләрен шушындый киң һәм якты аудиторияләрдә бирәчәкләр. Әлеге парталарда якынча 15 кеше утырыр дип планлаштырыла. Атнасына 2 мәртәбә 3 сәгать. Һәрбер дәрес 40 минут дәвам итә. Татар телен белү дәрәҗәсенә карап башлангыч, урта һәм татар телен камилләштерергә теләүчеләр өчен аерым төркемнәр булачак. 900 кеше курсларга язылган инде. Бу узган ел белән чагыштырганда бермә-бер артык. Расписаниелар шулай төзеләчәк. Алардан да киңәшләр алганнан соң, чөнки кайбер кешеләр бары тик иртәнге якта гына килә алалар. Кайбер шушы курстагы йөрүчеләр нигездә шулар күбесе кичке якта гына эшләрдән соң килә алалар, чөнки анда эшләүчеләр бик күп. Казан Федераль университетында татар теле курслары 2011 елдан гамәлдә. Әмма халык шулай күпләп соңгы елларда килә диләр. Узган ел проектка министрлар һәм төрле ведомство җитәкчеләре дә актив кушыла башлады. Көз көне курсларга йөргәннәре инде быел яз коллегия утырышларында татар телендә чыгыш ясады. Безнең төп максат цифрлы карарларны җайлаштыру. Мәскәүдән кунаклар килде. Кызганычка каршы алар татар телендә сөйләшмиләр әле. Безнең җитәкчеләребезнең потенциалы зур, алар менә шушы этапта куелган бурычларны уңышлы гына хәл иттеләр. Һәм әле алга таба да бүгенге көндә безнең президент аппараты белән сөйләшүләр алып барыла. Киләчәктә дә җитәкчеләребез дә һәм аларның урынбасарлары да әлеге курсларга килер дип көтелә. Быел дәресләр Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән оештырылганга, аның сәгатьләрен дә арттырырга, күбрәк кешене дә җәлеп итәргә мөмкинлек туды. Тиздән курслар Ярчаллы белән Алабугада да башланачак. Аларга теләгән һәркем Казан Федераль университеты сайтына кирип языла ала. Айгөл Бәдретдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Герой шагыйрь Муса Жәлилнең тууына 115 ел булу уңайнан Татарстанда Муса Лаб дип аталган проект башлап җибәрделәр. Жәлил шигырьләрен биюгенә түгел, башка креатив алымнар ашада җиткерергә мөмкин. Проектта катнашучылар тәкъдим иткән тамашалар Казанның шулай ук республиканың төрле майданчыкларында күрсәтеләчәк. Муса Лаб проектында катнашу өчен үз идеяңны видео форматында яисә язма төстә экрандагы адрес буенча җибәрергә кирәк. Аларны 15 мартка кадәр кабул итәләр. Ник ярсый бу елга, ник шаша, ник таша, тын акса ни була, җай гына, уртача. Нигә бу дулкыннар, нигә бу күбекләр, нидәндер куркынган, котырган кебекләр. Шаян ТВ каналы Балачак җыры конкурсының 2нче сезонын башлый. Ул Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән оештырыла. Быел катнашам дисәң, нәрсәне белү шарт? Балачак җыры конкурсында узган ел җиңү яулаган авторлар җыры яңгырый тигәнәкле су буе. Барлыгы 5 композиция иң яхшысы дип танылган иде. Шуларның берсе «Кирәкме миңа телефон» дип аталганы аеруча зур популярлык казанды. Үз инстаграмына аны хәтта президент Рөстәм Миңнеханов та куйды. Бүген бу әсәрне журналистларга яшь җырчы Шамил Саврилов башкарып күрсәтте. Телефонны кулга алам бары бер теләк. Миңа уеннар кирәкми, тик белем кирәк. Мина бу җыр бик ошады, мин тизрәк аны өйрәнәсе килде. Узган ел конкурска 46 җыр кабул иткәннәр. Быел тагын да күбрәк булыр дип өметләнәләр. Төп максат балалар өчен татар телендә иҗат итүче шагыйрь һәм композиторларны барлау, аларның җырларын халыкка таныту. Булырга тиеш бар итек өр-яңа җырлар. Беренчедән, икенчедән безнең инде классикларыбыз бар, аларның кайсы исән, кайсы юк. Менә шушы классиклар язган әсәрләргә дә, шигырьләргә дә көй язырга мөмкинлек бар. Бәйгене оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Бигрәк тә президентыбызга, чөнки ул мөмкинчелек бирде, һәм матди яктан да ярдәм итте. Рәхима Арсланова да узган елгы конкурста катнашучы. Аның Казан дип аталган шигыренә үзешчән композитор Алсу Салихова көй яза. Аларның уртак иҗат җимеше дә җиңү яулаган җырлар рәтендә. Ул балаларга ошарга тиеш. Ул җиңел башкарыла торган, сүзләре дә җиңел истә кала торган. Быелгы бәйге 3 турдан тора. Конкурста теләге һәм сәләте булган 18 яшьтән өлкән һәркем катнаша ала. Җырларны 30 апрельгә кадәр кабул итәчәкләр. Аларны экрандагы адрес буенча Шаян ТВ сайтына җибәрергә кирәк. Гөлназ Мирхәлилова, Руслан Хөснетдинов, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Барыгызга да уңышлар һәм иң мөһиме сәламәтлек телибез. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көн аяз һәм суык булачак. Республикабызда антициклон тәэсирендә аз болытлы һава саклана. Явым-төшемнәр дә юк диярлек. Иртәнге сәгатьләрдә температура -29 градус, аязганда 33 градуска җитә. Төньяк көн чыгышта да һава шартлары бераз үзгәрә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Мензелеевста көн аяз, кояшлы һәм шулай ук бик суык булачак, аеруча иртәнге сәгатьләрдә. Атна буе явым-төшемнәр булмаячак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта төштән соң бераз болытлар күренә башлый, җил төньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә көн аяза, температура тагын 1 градуска төшә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта иртән 30 градуска кадәр суык булачак, явым-төшемнәр көтелми. Халык сынамышлары буенча, сулыкларда каткан боз өстенә иртән пар яисә томан җәелеп китсә, атна буе суык булыр диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Варикоздан бөтенләйгә авыртусыз тиз арада котылырга теләсәгез, Достоевский урамындагы варикозы-нет лазер хирургиясе клиникасына мөрәҗәгать итә аласыз. Вздувшиеся вены, отеки, тяжесть в ногах – это признак варикоза. Образование тромбов – его грозное осложнение. Но решение есть. В клинике варикоза «Нет» на Достоевского акция. Скидка на лазерное лечение до 20%. 212 20 40. Казанда көн аяз һәм кояшлы булачак, 19 градуска кадәр суык. Көньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 75%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-мин булыгыз.